Бүген 8 февраль көнне, үзенең матур туган көнен, Иске Атлаш авылында гомер кичерүче Иркә Рафаэльевна Аввясова каршылый. Шул форсаттан аны якыннары, туганнары Роза, Каюм Рахманкуловлар, кызлары Зөлфия, киявебез Алик, балалары Марс, Зарина, Эмир, Гүзәл, кызы Эльвина, Лилия, Нажия, Рива Аввясовлар, уллары Рамис, хатыны Эльвира, балалары Элина, Дарина, Рөстәм, хатыны Гөлнара, балалары Регина һәм Аделя котлылар. Сөекле киленебез. Килен диеп сине атыйсы да килми. Чөнки син үз сеңелебез сыман якын кешебезгә әверелдең. Безнең гаиләгә килеп төшүеңә байтак вакыт узган. Синең хакта без кулыннан гөлләр кыйла, авызыннан балдай җылы сүзләр, ә йөзеннән тик хөрмәт кыйла торган якыныбыз дип кенә әйтә алабыз. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын, бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт сиңа. Алга табада бер авыздан шулай матур гомер итик. Сез энебез Илдар Шәвкәт улы белән бик тату гаилә булып, күпләргә үрнәк күрсәтеп яшисез. Иркәбез озак еллар укытучы булып хезмәт итте. Ә хәзер исә үз эшләрен ачып, кибеттә сата. Бар җирдә дә сезгә уңышлар гына юлдаш булсын. Бәхет һәм саулык кына сезгә теләп калабыз. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның кулларыла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Иркәдәй күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Кадерле Иркә Рафаэльевна, котлау сәламе буларак матур җырда кабул итегез. Ә аны сезгә дип махсус якыннарыгыз сайлады. Бәхетле булыгыз. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә, тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары, Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә, өйрәнәсең түзәргә, тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары, Ходай бәхет бирсен ни бар. Бар канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска, еллар аша эзләп тапкан бәхетне югалтмаска.